Көйләп яшәү матурайта. Аның турында сәхнә өчен яралган диләр. Ханбикә икенче төрле әйтмәссең дә. Рус мөхитендә үссә дә, татар җырлары һәрвакыт аларның гаиләләрендә була. Һәм нәкъ татар җыры аны бүгенге дәрәҗәсенә илтте. Ашыктан-ашык әңгәмәдә бүген атказанган артист 22 ел сәхнәдә һәм ул үз серләрен ачарга әзер. Рәхим итик. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бездә бүген кунакта 22нче елын инде татар сәхнәсендә хезмәт итүче, яраткан җырчыбыз, Татарстанның атказанган артисты Алсу Әбелханова. Хәерле көн, хөрмәтле кунагыбыз. Исәнмесез, хәерле көннәр. Сез инде бүгенге көндә популяр җырчы, формалашкан йолдыз һәм инде күпләр саклана торган хатын-кыз. Шушы ноктадан чыгып, нинди критерийлар сезгә чын, сыйфатлы үз эшенең остасы дип әйтергә мөмкинлек бирә? Алсу Әбелханованың үз шәхесе өчен. Рәхмәт бик зур, матур сүзләрегез өчен. Критерийлар күп дип әйтмәс идем. Мин беренчедән үзем булып калырга тырышам. Иң мөһиме шул димәк. Әйе. Минем уйлавымча, җырчы, артист ул аеручан булырга тиеш. Менә беркемгә дә ишамый торган, үзенә генә ышана торган, үз юлын үзенчәлекле. Әйе, һәм үз юлын алып бара торган кеше булырга тиеш. Мәсәлән, менә миңа иң мөһим, күп булмаса да минем үземнең тамашачым булуы. Менә миңа килеп, җырларыгызны яратабыз, тыңлыйбыз дип әйтүләре. Алар 1-2 кеше булса да, мин канәгать шуның белән. Чөнки димәк, алар минем җырларны кабул итеп алалар, җырлыйлар, тыңлыйлар һәм мине тоялар, минем күңелемне тоялар дигән сүз. Сез инде тумышыгыз белән Европаның иң көнчыгыш шәһәре Воркута шәһәреннән. Моны әле күпләр белмидер. Музыка сезнең белән балачакта дидеме, Алсу ханым? Әллә инде балачакта бөтенләй җырчы булу турында хыялланмадыгызмы? Балачактан ук мин только җырчы гына булырга хыялландым. Балачактан җырчы Алсу Әбелханова. Әйе. Һәм башкача күз алдыма берничек тә китермәдем. Һәм инде әлбәттә садиктан башлап, гел җырлап, җыр-моңга гашык булып яшәдем. Һәм дә инде әлбәттә мине әти-әниләр музыкаль мәктәпкә бирделәр һәм шунда мин белем алдым. Шуннан минем юлым башланды. Һәм шуннан соң инде училищега, консерваториягә кереп, укуларымны дәвам иттем. Сез бит әле рус мөхитендә үскәнсез, ләкин татар җырларын тыңлап. Ләкин яшьлегегездә инглиз җырларын тыңларга яратуыгыз да билгеле. Татар җырына мәхәббәт ул менә кайчаннарак уянды сезнең күңелдә? Беләсезме, мине җәй көннәрендә алып кайта иделәр авылга. Әби белән бабай янына, чөнки без бит инде Воркута балалары, север балалары җәй күрмәгән, шулай бит. Без салкында үскән, ерак татарлардан, анда татарлар, татарның т хәрефе дә юк иде, татарның җырлары ишетелми иде. Ул вакытта интернет дигән әйбер юк иде. Шуңа күрә без менә шундый безгә тансык иде татар сүзләре, татар җырлары. Авылга кайткач, шунда гына мин ишетәдерим татар җырларын. Һәм ул вакытта күбрәк Ханьяпа Фәрхи җырларын яңгырата иделәр. Һәм инде әтинең миңа өйрәткән иң беренче җыры, бәләкәй булганда җырлап йөри идем татар халык җырын. Суда, суда, суда йөзә аласыңмы? Мин сине күреп түзәлмим, син түзә аласыңмы? Дигән җыр. Һәм инде аны әлбәттә урындыкка бастырып җырлата иделәр. Авылда инде теге эш эшләгәндә әбиләр Алсу шул җырны җырлалы дип өйрәтә иделәр. Ләкин шуңа карамастан, мин татар эстрадасын начар белә идем. Мин татар эстрада җырларын белми идем, чөнки инде руслар арасында яшәгәндә, менә сез әйткәнегезчә, күбрәк инглиз, Европа җырларын һәм инде рус эстрадасын күзәтеп җырлап йөри идем. Бу гадәти хәл иде ул җирлек өчен. Әлбәттә, инде татарча җырлар анда ишетелми. Шуңа күрә инде мин күбрәк русча җырлармындыр дип, Мәскәүгә яки Питерга укырга барам дип хыялланып йөри идем. Әмма ләкин менә минем язмыш шулай әйләнде, шулай борылды. Ходай Тәгалә миңа Казанга килергә, шундый Казанга килергә насыйп булган. Әйе, һәм мин бик шатмын һәм бик канәгать һәм Казанымны шул хәтле яратып яшим. Шуңа күрә Ходай Тәгаләмә бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Сезнең бит әле
Tüp бәхетегез дә шунда Казанда. Әлбәттә, ул бәхетегез гаиләгез, 2 ул тәрбияләп үстерәсез. Әмир һәм Солтан. Әйе. Ир балалар тәрбияләп үстерү никадәр авыр ул. Сез минем турында күп әйбер беләсез икән. Йөрәндә инде шундай кешене өйрәнмәскә. Ир балаларны үстерергә дөрестән дә җиңел түгел, чөнки хатын-кыз булып калырга да кирәк, кырыс булырга да кирәк. Аларны бит әле тәрбияләргә дә кирәк. Эш ир белән яшәргә җиңел түгел. Һәм шул вакытта менә сез әйткәнчә хатын-кыз булып калу мөһим, шулай бит. Шуңа күрә соңгы вакытта инде үземне леди сыман, леди хис итәм. Сез лайык. Чөнки рәхмәт, чөнки балаларым инде үсеп килә, улым малайыма 15 яшь, ул инде шун ир егетләрчә булышмакчы була һәм шун ир егетләрчә Аллага шөкер хатын-кызларга карата хөрмәт белән карый. Афәрин. Шулай да ана кеше өчен баланы нинди итеп күрү төп бәхет? Әлбәттә бәхетле һәм дә инде канәгать, үз тормышы белән канәгать. Ул булырга, рәхәтләнеп яшәргә тиеш. Менә әни өчен шул иң мөһим. Рәхәттә яшәргә, бәхеттә яшәргә, һәм бергә булырга, аерылмаска бер-беребездән, әлбәттә. Сез бит әле беренче чиратта шундый шибәр, сокланырлык хатын-кыз, якты йолдыз. Рәхмәт. Бу сорауны сезгә инде бөтен интервьюларыгызда да бирәләр, ләкин без дә инде читкә китә алмыйбыз. Шушындый матур форманы, матур хатын-кыз образын ничек саклыйсыз? Тамашачыларыбыз белән дә серләрен уртаклашыгыз әле. Бәлкем беренчедән шушы ир егетләр белән яшәү. Әлбәттә алар миңа энергия бирә һәм алар мине әни буларак та, хатын-кыз буларак та хөрмәт итеп. Шулар төбе тәргешмени? Әлбәттә, ир-атлар. Һәм икенчедән минем һөнәрем, үземне кулда тотырга кирәк һәр вакытта. Һәм өченчедән спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Мин гел спорт белән шөгыльләнәм. Һәм дә инде ашаган ризыкларны уйлап ашарга дип уйлыйм. Менә шушындыйрак фәлсәфиерәк якка күчик әле. Еш алдыйсызмы, Алсу ханым? Беләсезме, менә әгәр дә без шын сөйләшәбез икән, әйме? Менә дөресен әйтергә кирәк, алдыйсыз дигәнне алдамаска кирәк. Шуңа күрә, бәләкәй булганда андый гадәт булгалы иде. Менә әти ырышмасын, әни ырышмасын дип. Әйе. Күбрәк теге ырышмасыннар, әйбәт булып күренергә дип инде хыялланабыз, шулай бит. Тора бара һәм минем менә балалар тугач, мин бөтенләй карашымны үзгәрттем ул әйбергә һәм бөтенләй алдамаска тырышам. Бөтен әйберне ничек бар шулай яки әйтмичә калырга. Сезнең үзегезне еш алдыйлармы? Һәм сез алданучан кешеме? Әйтмәс идем алдыйлар дип, юк, мин бик сизген кеше һәм алдап, җиңел генә алдап буладыр дип уйламыйм. Hislerimni sizersinme irken Sürüm siler kışım canım ol seni gele Nazlı qarashlarım dava yüreğime Siyu alıp gelen meni Kötersinme bəxt köperinden Berge öter bizime Siyu alıp gelen meni Kötersinme bəxt köperinden Berge öter bizime Baram, yırak miken aram Yıllar yarıp ütem uylarımda haman Tatlı hıyallarım yana sina ildə Bəxet köpürləri bezini zarğıb kütə Siyu alıp gilən meni Kötərsinəmə bəxt köpürindən Berge ötər bizimə Хыялга керәсем килә.
Хыялыгыздан нинди буласыгыз килә? Чөнки кимчелекләрегезне дә күрәсез бит. Алсу Абелханова хыялында нинди? Беләсезме, кимчелекләр алар һәр кешедә була һәм аларны ничектер читтән узасы килә әлбәттә, әмма ләкин идеаль кеше булмый. Сезнең сораугызга җавап биргәндә, минем күз алдыма килә, минем олы карт, әмма ләкин исән, сау кеше буласы килә киләчәктә. Картлыкка хәтле яшисе килә. Аныкларны күрәсе килә һәм әлбәттә инде аларга нәрсәдер сөйлисе килә. Менә шулай күз алдыма китерәм. Холкыгызның иң көчле сыйфаты нинди? Сезне без беләбез, бик көчле холыклы кеше. Сәхнәдә дә бу сизелә. Шулай да иң көчле сыйфаты ул нинди? Ул тапшырыла энергия, чынлап та. Миңа калса, сез бик гадел һәм дөреслекне яратасыз. Ой, бу минем мишәр каныннан килгән әйберләр, ансыз бер ничек тә ул. Инде дөреслеккә каршы торып булмый бер ничек тә мин дөреслекне яратам, әйе. Сездән сакланалармы? Әллә сез кемнәндер сакланасыз? Белмим, миннән сакланалармы, юкмы, белмим. Мин сакланам күп кешедән. Нинди кешеләрдән? Ялган, беренчедән мин яратмыйм гайбәт кешеләрне. Гайбәт. Менә әгәр дә мин күрәм икән гайбәт, булсын ул башка кеше турында, чит кеше турында булсын. Гайбәт булган җирдән мин качам. Чөнки син киткәннән соң ул гайбәт синең артыңда да булырга мөмкин. Шуңа күрә ул куркыныч, әйбер һәм куркыныч кешеләр. Ул иң зур гөнаһ та диләр бит. Гөнаһлар күп, әлбәттә гөнаһка кагылмый инде. Инде гайбәтче кешеләрдән читтә торам. Гайбәт кайда күбрәк Алсу Абелханова өчен? Тормыштамы, әллә сәхнәдәме? Бөтен җирдә. Бөтен җирдә. Бөтен җирдә. Тормышта да, сәхнәдә дә. Чөнки кеше, ул кеше бит инде. Кешеләр, ул авылда да булган, шәһәрдә дә булган гайбәт, ул тормышта да бар. Инде үзем күбрәк шушы яктан телемне тыярга тырышам. Гайбәтне ничек Кешене сөйләмәскә. Гайбәтне ничегрәк җиңәсез? Игътибар итмәскә өйрәндегез. Гайбәт белән Сәхнә бик тәҗрибәсен. авыр көрәшергә. Гайбәт белән көрәшергә дә мөмкинлек тә юк, чөнки ул гайбәт. Ул туа синең артыңда, әгәр дә ул туган икән ул гайбәт, аның белән көрәшергә бик авыр. Син бөтен кешегә бу дөрес түгел дип әйтеп йөри алмыйсың. Дәлилләүдә мәгънә юк. Әйе, шуңа күрә үзең булып калырга, шушы вакытта ул гайбәт үзе төшеп кала. Минем уйлавымча. Рәхмәт матур җавабыгыз өчен. Алсу Абелханова үзен формада ничек тота? Сәхнә коллегалары белән уртак тел табамы һәм яшь буынны тәрбияләү аңлашыймы? Булар барысы да кыска вакытлы рекламадан соң безнең белән калыгыз. Biz инде матур, җылы әңгәмәбезнең икенче өлешенә кайтабыз. Исегезгә төшерәм, бездә бүген 22нче елын татар җырына хезмәт куючы, Татарстанның ат казанган артисты Алсу Абелханова. Алсу ханым, җырчы һөнәре, аның кыенлыклары кайда да, файдасы кайда? Барыбыз да беләбез инде, иҗат кешеләре беләбез, җырчы юлы ул җиңел түгел. Инде читтән караганда җиңел кебек, анысы мөһим. Хәтта минем әти-әниләр дә эшең җиңел дип уйлыйлар, мин сизәм ул әйберне. Һәм инде минем гадәтемдә юк теге ничектер җәлләтеп, авырлыкларымны сөйли торган гадәтем юк. Гел теге күбрәк бөтен нәрсә әйбәт, эшем уңа дип күрсәтергә күбрәк яратам. Сез позитив кеше. Позитив кеше һәм мин яратмыйм үземнең ниндидер күңел төшенке вакытта да яратмыйм күрсәтергә, яратмыйм ул әйбер турында сөйләргә. Күбрәк инде ничектер эшемдә кичерәм дә, яңадан алга дигәндәй. Шуңа күрә әлбәттә катлаулы. Һәр бер эш ул дәрәҗәле, һәр бер эш ул хөрмәткә лаек һәм кешенең һәр бер эше дәрәҗәле дип әйтик. Шуңа күрә җырчы тормышы шулай ук җиңел түгел. Әлбәттә инде төрле вакытлар булгалады. Кешенең халыкның мәхәббәтен күрер алдыннан әлбәттә нидидер юллар үтәргә туры килде. Шуңа күрә иң мөһиме аның нәтиҗәсе дип әйтик. Сикәлтәли улларны җиңел уздыгыз дип саныйм.
сикәлтәле юллар булды. Мин аларны Мишар холкы ярдәм итте. санамыйм ниндидер киртәгә. Ул язмыш, бу ул тормыш. Шуңа күрә һәр кешенең юлында сикәлтәсе дә була, матур чаклары да була. Җырчыны алыйк, башка кешене алыйк. Шуңа күрә начар ниндидер менә кайгылы әйберләр булды дип әйтә алмыйм, Аллага шөкер. Үзегезне ничек камилләштерәсез? Аның суллары нинди? Бер урында таптанып туру әлбәттә җырчыга хас сыйфат түгел. Сезнең өчен бигрәк тә. Бер урында таптала башлагач, ул инде җырчы бетте дигән сүз. Үсештән туктый. Да, бетте дигән сүз. Менә миңа күптән түгел генә интервьюда шундый сорау бирделәр. Сез менә шушы карантин вакытында бик күп җырчылар башка һөнәрләре белән Танылдылар. эшли башладылар, башка кемдер бизнеска бирелде. Сезнең андый хоббиларыгыз, башка юлларыгыз бармы дип сорау бирделәр. Юк, мин җыр белән генә яшим һәм инвестицияларны күбрәк үземә эшләргә тырышам, чөнки менә шундый әйтем бар. Если у тебя нет денег, чтобы вкладываться в дорогую недвижимость, вкладывайся в себя, диләр, әйме? Әгәр дә син ниндидер бизнеска, ниндидер зур проектларны үстерер өчен акча куя алмыйсың икән, үз өстеңдә эшлә дигән сүз инде, шулай бит. Шуңа күрә, әлбәттә, менә шундый киртәле вакытларда да, мәсәлән, яңа җыр юк, бераз концертлардан тукталыш, шул вакытта үз өстемдә эшли башлыйм. Инглиз телен өйрәнәм, итальян телен өйрәнәм, китаплар укыйм, спорт белән шөгыльләнәм, ниндидер башка төрле яктан үземне Камилләшүнең сере нидә икән? Ну, менә минем өчен шушы әйбер мөһим минем өчен дип уйлыйм. Күз аллауны Инде үстерү. әлбәттә башка кешенең башкачадыр. Менә сезнең бер интервьюгызны укыгач, шундый бер сүзләргә тап булдым. Сәхнәдә дусларым юк, коллегалар гына. Ике дустым бар, һәм алар җырчылар түгел. Сәхнә коллегалар белән сезгә, Алсу Абелхановага уңыш елмайдымы? Алар белән җиңел уртак тел табасызмы? Әлбәттә. Чын күңелемнән әйтәм, мин бик канәгать үземнең коллегаларым белән. Чөнки 20 елга якын Казан филармониясендә солистка булып эшләдем. Конгресс буенча без эшләдек, Закиров Ринат Зинурович та, һәм безнең андагы коллективның, тик коллектив сокландыргыч. Анда инде достым Резидә Шарафиева, Зөләйлә, Алсу Фәридә, Лилия Мулгалиева эшләде, Имамиева Гөлшат, Габдинов. Безнең коллектив бик дус. Без чыгып киткәндә гастрольгә инде бәйрәмгә чыккан кебек чыгадыр. Бер кайчан да булмады әрләш. Кем беренче җырлый, кем икенче җырлый, кем матуррак җырлый дигән сүз бөтенләй булмады. Шуңа күрә Ходай Тәгалә миңа шундый матур сәхнәдә аралашып шундый тормыш бирде. Һәм сезнең сүзегезгә сораугызга килгәндә, дуслар турында, әлбәттә алар коллегалар, әлбәттә алар белән без эш алып барабыз. Инде ниндидер иҗат алып барабыз, шулай бит. Әмма ләкин эштәге серләр алар эштә кала. Шуңа күрә бөтен коллегалар белән серләшеп булмый, шулай бит. Ул кирәк тә түгел. Һәм әлбәттә инде менә минем ике чын хатын-кыз дустым бар. Алар инде берсе бала чактан, берсе бераз сыңрак барлыкка килде. Һәм без алар белән бик нык дус һәм аларга бөтен сиремне сөйлим. Бәлкем менә шушы бөтен кешегә сиреңне сөйләмәү шушында аның сырыдыр да дус булуның. Чөнки сиреңне сөйли башласаң, ул дуслык бетергә дә мөмкин. Сәхнәдә шулай бит. Әгәр дә инде матур гына аралашып, җырлап яшәгәндә, инде дус та булып каласың. Шул ук вакытта серле булып та каласың. Менә бит сокландыргыч җавап. Бүген булган осталыгыгызны яшь буынга тапшыру теләге бармы? Гомумән, үзегез ирешкәнне башкаларга тапшыру сезнең өчен бу рөхсәт ителә торган адыммы? Әлбәттә, шул фикергә килермен дип уйлыйм, әмма ләкин бүгенге көндә түгел. Чөнки консерваториягә хәтле, институтка хәтле музыкаль педагогик училищесында укыдым. Шуңа күрә училищедан соң әз генә педагог булып эшләп алырга туры килде. Инде үземнең җулымны шуннан башладым, әйе. Һәм мин күбрәк балалар белән дусларча аралаштым. Күбрәк иҗат буенча без ничектер, ниндидер иҗат проектлар ясадык. Гел тигән нәрсәгәдер өйрәтергә түгел, аралашасы килә күбрәк. Өйрәтерлек дәрәҗәгә җитәргә инде монда бу җаваплы әйбер.
Шаклар булды бүген дә күрешеп хәл белешергә, әрәмгә үткәрмигә әле бергә шакларны. Җаннарыбыз китә өреп, әнә ничекләр өздереп, җырлый гүзәл Казаныбыз сандугачлары. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар диеп дәшәргә насыйплар итсен Ходай. Сихрлы нурын агыла да агыламын, җил көндереп күңелләргә килеп урала. Әйтер сүзен әйтә белеп, ни генә күрсә дә түзеп, яшәр халкым җырларыбыз исән булганда. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Гомергә җырлап яшәргә, туганнар диеп дәшәргә насыйплар итсен Ходай. Сез инде менә популяр башкаручы, бүгенге көндә чын популяр башкаручы. Сәхнәгә чыгу бүгенге көндә дә катлаулымы? Катлаулы. Бер яктан катлаулы, икенче яктан мөмкинлекләр күбрәк, чөнки әгәр дә акчаң булса, әгәр дә инде теләгең булса, әлбәттә коммерческий проектлар эшләргә була, әлбәттә җыр яздырып теләгән җырыңны җырларга була. Икенчесе, сине кабул итәләрме юкмы? Менә монысы катлаулы. Чөнки артистлар бүгенге көндә бик күп, төрле һәм кемдер үзенең юлын таба, кемдер юк, анысы инде үзенең тырышлыгыннан тора, һәм дә инде әлбәттә күбрәк тамашачының сайлауыннан дип әйтик. Яңалык яратасызмы, Алсу ханым? Яңалык сезнең өчен нәрсә? Яңалыктан куркасызмы? Яратам. Яңалык булмыйча торса, миңа Кыен. начар. Иҗат юлымны карасам, мин теге гел нәрсәләрдер үзгәртеп торырга тырыштым. Чөнки бер урында тору минем өчен бик кыен. Бик кыен, һәм әгәр дә инде менә бер урында утырып каласың икән, минем өчен дөньяның барыш туктый кебек. Халыкча әйттереп әйтсәк, сез чыккан чыпчыгы. Белмим, мәсәлән, телевидениедә эшләгәндә, хәерле иртә алып баручысы булганда, әлбәттә инде дәвам итеп була иде ул эшне. Әмма ләкин берничә елдан соң мин уйланып калдым. Нәтиҗәсе нинди? Киләчәгем нинди? Нәрсәдер үзгәртергә кирәк дип, инде кыен булса да шушы көннәремне дә калдырдым, яңа җил белән китергә булдым. Сәхнә бит инде ул идеаль булуны сорый. Беркемгә дә сер түгелдер. Сәхнәдә идеальлекне булдыру, саклау җиңелме? Гомумән бармы ул дөньяда идеальлек? Әлбәттә юк, беренчедән. Икенчедән, сәхнәдә дә идеаль булу кирәк түгел. Аны халык сизә. Чөнки син идеаль булганда син тере түгел, искусственный. Халык сизеп ала ул әйберне. Әгәр дә син менә гади халык сыман, идеаль булмыйчы, бәлкем ниндидер кимчелек белән булсаң да, аны кеше тоя. Һәм үз-үзең булып калырга кирәк сәхнәдә. Син үз-үзең булып калсаң, шушы вакытта минем уйлавымча кеше сине кабул итә. Алсу ханым, әле тагын алда нинди ирешелмәгән үрләр көтә? Сез яуламаган биеклекләр әле бармы? Белмим, әйтә алмыйм. Әмма ләкин хыяллар зур. Хыяллар бар. Хыял кешедә булмаса, ул тормыш түгелдер дип уйлыйм, чөнки хыял булырга тиеш. Минем хыялларым зур, ул хыяллар турында инде мин әлбәттә әйтә алмыйм, әмма ләкин тормышка ашса, иң беренче итеп сезнең тапшыругызга килеп сөйләп куям. Рәхмәт. Шулай да менә сез үз-үзең өстендә эшләү дидегез дә, 22 ел элек сез нинди Алсу Абелханова идегез дә, бүгенге көндә нинди җырчы? Үзгәреш. 22 ел элек мин бөтенләй башка кеше идем. Бөтенләй башка кеше. Бүгенге көндә бөтенләй башка кеше. Без инде тапшыру ахырында шундый уйландыра торган сораулар бирергә яратабыз. Биремле сорау. Бүген үзегезгә карап,
Нинди киңәш бирер идегез читтән? Мин үземә шундый киңәш бирерим. Бер нәрсәдән дә куркма. Әлбәттә, курку бетерә. Бер кемне дә тыңлама. Үзеңне тыңла, күңелеңне, йөрәгеңне тыңла. Кеше сүзенә игътибар итмә. Бу шул гайбәт инде без сөйләшәбез. Ансы да мөмкин. Гайбәт кенә түгел, бөтенләй. Кеше сүзе. Кеше сүзе, әйе. Һәм әлбәттә, бүгенге көндә мин үземә шундый тагын бер теләк теләр идем. Яшәүнең рәхәтен тоеп яшә. Менә шунысы иң мөһим. Һәр мизгелдә. Оныкларыгыз әле име насыйп булсын. Булыр, Алла бирсә. Чынлап та, яшәүнең рәхәте. Без дә сезне яратабыз һәм хөрмәт итәбез, Алсу ханым. Шушындый матур нуктада тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Рәхмәт безнең тапшыруыбызга килеп, аны балкытканыгыз өчен. Әле алга таба да матур очрашулар насыйп булсын. Сезгә бик зур рәхмәт, мине чакырганыгыз өчен, шундый матур әңгәмә өчен, хөрмәтегез өчен. Һәм әлбәттә инде гел күрешеп торык, бергәләшеп. Иҗат уңышлары сезгә. Рәхмәт. Бәхетле булыгыз. Рәхмәт. I just fade away. feel it. Fade I away. feel it. I Fade feel away, yeah, yeah, yeah. I think too I much. feel it. Your love is fading. I feel it. Roll up, hold up, pull I up, pull feel up. it. I love the, I wanna, I'm I tryna. feel. I'ma rock the boat, work the middle till it hurt I a feel little. it. Your love is fading. I feel. Тапшыруның партнеры Marriott отеле. Marriott шәһәр үзәгендә онытылмаслык ял. Бүген 22 ел сәхнәдә булган Алсу Әбелханованың серләрен ачтык. Чынлап та, бу еллар эчендә серләр күп җыелган икән. Ханбикә. Ханбикәнең серләре бу очрашуда калды, ә киләсе серләр инде киләсе очрашуда булыр. Бүгенгә сау булашабыз, сау булыгыз.